табигатьне ылылау, аңа табыну, биргәннәренә шөкер ана итү, матурлыкка, табигатьнең иркенлегенә славу җырлау. Шулай ук халыкның алда торган ылы һәм җаваплы эшләре игенне урып җыю алдыннан ял итеп алу бәйрәмедә. Петров көнне сулыклар изге санала һәм аннан авыз иткәндә үзеңә, гаиләңә әйбәт теләкләр теләргә кирәк дип әйтелә. Һәм бу теләкләр һич шиксез кабул килә. Шуңа күрә чишмәдән су алып кайту юыну гадәте бүген дә саклана. Сулар акты, Петров кире кайтты. Әмма ерак әле үткәнгә. Якынайыр, авылым исән булсын. Кирәк бердәм гомер итәргә. Сулыкларның тылсымлы кичкә ия булган вакытында Петровда балык тоту гадәте бүгенге көндә дә сакланып кала. Шуңа да ел сайын балыкчылар ярышы да бик матур үтә. Алар үзләре тоткан балыкларны күтәреп Петров үткән мәйданга алып килеп, барлык авылдашлар, килгән кунаклар алдында балык иң күп балык тоткан балыкчыны билгеләү үтә. Ә инде аннары шул балыктан тәмле итеп балык шулпасы әзерләп, бәйрәмгә килгән һәрбер кунакны сыйлау гадәте яшәп бара. Ашларның нинди генә тере юк. Без бүген пешерә торганы башкалардан нәрсә белән аерылып тора дисәгез, ул Петров көнне чишмәдән алып кайткан судан, Петровда Бахта елгасыннан тоткан балыктан пешерелә. Без бүген сезнең белән Петров ухасын әзерләү белән танышып китәбез. Иң әүвәле нәрсә ул уха? Безнең әби-бабайларыбыз аны алай дип йөртмәгән. Матур иттереп балык шулпасы дигәннәр. Керәшеннәр төрле вакыйгалар уңайы белән табынга куяр өчен әллә нинди камыр ризыклар әзерләгәннәр. Ә инде балык шулпасына кушып, килшә, җугача, җука биргәннәр. Бахта авылында Петров бәйрәмендә пешкән ухага нәрсәләр салына соң? Иң әүвәле тоз салабыз. Аннан инде үзебезнең бакчаларда үскән кишер, бәрәңге, суган белән тулыландырабыз. Аларны салган вакытта матур иттереп изге теләкләрне әйтеп, матур уйлар уйлап, күңел җылысын биреп, тәмле итеп пешсен дип теләкләр телибез. Төрле тәмләткечләр салганнан соң капкачын каплап, бераз тымалап пешерәбез. Ә инде балык шулпасы пешкән вакытта матур җырлар җырлап, түгәрәк әйләнәбез.
Петров бәйрәмендә бакчалардан алынган бәрәңгеләр, яңа уңыштан алынган кишерләр бик тиз пешә. Шуңа күрә закта узмый, инде балык салыр вакыт җитә. Елга балыгын таралып, кылчыклары изелеп, ашка чыкмасын өчен, менә шулай яулык белән төшерәбез. Һәм инде 15 минут вакытны көтеп алабыз. Керәшен ашларына башка халыкларның да, бигрәк тә рус халкының милли ашамлыклары берникадәр йогынты ясаган. Хәзер табында милли ашлар белән бер рәттән щи, борщ, балык шулпасы да бар. Гембә кебек ашамлыклар да күрергә була. Һәм менә без сезгә үзебезчә Бахта авылында Петров бәйрәмендә ничек итеп балык шулпасын әзерләгәннәрен күрсәтеп киттек.